Исәнмесез, Яңа ғасыр телеканалында турдан-тур эфирда Татарстан хабарлары топшыруы, студияда Элгиз Шакуров. Күннің төп яңалыклары келесі ярты сағатта. Авыл укытучылары белән дан тота. Чөнки ул авылда бер ушак булып тора. Аңа әбиләр дә килә, әтиләр дә килә. Авыл укытучыларының беренче республика форумында нинди мәсьәләләр каралды? Рүзәл Шарипов шул хакта. Татарстан фәнни-технологик үсеш илкүләм рейтингында алдынгылар рәтендә. Хәзер бик зур үзгәрешләр көтелә. Өстән федералдан шундый карар чыгардылар, бөтен программаларны карарга. Республикада технологияләр үсеше нинди дәрәҗәдә? Инзилә Хөсәенова шул хакта. Хәләл маркет үзенең зурлыгы белән шаккаттырачак. Основное требование шел предприятие монда ясыйтырган продукцияны у хәләл стандартларына туры килә торган булырга тиеш. Башкалада Казан форум кысаларында узачак хәләл маркетка әзерләнәләр. Күргәзмәдә хәләл стандартларны ничек саклаячаклар, сатучыларга нинди таләпләр куела? Бу хакта безнең репортажда. Юл төзегәндә асфальтны 60%-ка юқарак итеп салганнар. Мәйетләрне җирләү хезмәте базарында баш-баштаклык хөкем сөрә. Берничә җитәкче түрә миллионлаган сумлык кремен яшергән. Бүген Рөстәм Миңнеханов Казан Кремлендә коррупциягә каршы көрәш комиссиясе утырышын уздырды. Аңа республикадагы күп кенә тармаклардагы җитешсезлекләр турында бәян иттеләр. 2022 елда дәүләт программалары үтәлешендә, җир белән бәйле эшләрдә, шәһәр төзелешендә, иминиятләштерү өлкәсендә ришвәтчелек ачыкланган. Республика рәисе безнең ишек алды программасына аерым тукталды. Алабуга һәм Әлмәт районнарында асфальт катламы тиешле таләпләргә туры килми. Ул 11 түгел, 6 гына сантиметр булып чыккан. Кайбер очракларда төзелеш буласы урынга барып та тормыйча, компьютерда гына проект төзегәннәр. Нәтиҗәдә чыгым миллион сумнан да артык итеп күрсәтелгән. Түбән Кама районындагы зиратларда коммерция оешмалары хилафлыгы ачыклана, кабер урыннарын резервка куялар икән. Ташларында хәтта үләсе кешенең исем-фамилиясе күрсәтелгән, ә үлү датасы язылмаган. Шундый ук очракка Әлмәттә дә юлыктык ди белгечләр. Казанда циркны ремонтлау һәм цирк мәктәбе эшчәнлегендә гаеп табыла. Рөстәм Миңнеханов әлеге чыгышлар негезендә беркетмә әзерләүне таләп итте. Такие случаи широко освещаются в средствах массовой информации, негативно отражается на репутации республики, вызывает недоверие власти, но и это требует реакции с нашей стороны. Профилактика нарушений – обязанность каждого государственного муниципального органа. Персональную ответственность за организацию данной деятельности несут руководители. И, конечно же, я обращаюсь к руководителям учесть это в своей работе. Луганск Халык Республикасының рубежная шәһәренә дә Татарстан ярдәм итәчәк. Исегезгә төшерәбез, узган елның июленнән без Лисичанскига булышлык күрсәтәбез. Хәзер Владимир Путин указы белән төбәкләргә өстәмә шәһәрләр беркетелгән. Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча бүген премьер Алексей Песошин белән хакимият рәисе Әсгать Сәфәров рубежныйга юл тотты. Алар шәһәрне карап чыкканнан соң хезмәттәшлек турында килешү төзи, төп бурыч каланың инфраструктурасын торгызу, йортларга газ кертү, су бирү, электр энергиясын ялгау. Бүген Курган өлкәсендәге Эчкен Йылдыз авылына Татарстаннан җибәрелгән 20 тонна гуманитар ярдәм килеп җиткән. Узган атнада ахырында бу борынгы татар авылында янгын чыгып, 280 йорт көлгә әйләнде, калганнарына да зыян килә. Бар тик кирпичтән төзелгән мәчет, мәктәп һәм клублар гына торып калган. Бөтендөнья татар конгрессы башлангычы белән гуманитар ярдәмне бөтен республика җыя. Бүген өйлә намазына кадәр әйберләр төягән беренче машина Эчкен Йылдыз авылына барып җитте. Янгыннан зыян күрүчеләргә кирәк ярак туплау дәвам итә, дүшәмбе тагын бер машина җибәреләчәк. Казан Россия Ислам дөньясы форумын уздырырга әзерләнә. Быел бу халыкара вакыйга беренче тапкыр федераль дәрәҗәдә үтәчәк. Анда 65 илдән катнашырлар дип көтелә. Форумның иң зур һәм әһәмиятле чараларының берсе хәләл ярминкәсе. Быел ул Казанның агросәнәгать паркында үтәчәк. Бу көннәрдә анда соңгы әзерлек бара. Иң мөһиме агросәнәгать паркын хәләл режимга күчергәннәр. Махсус сертификаты булмаган азык-төлекне бу атнадан сатмыйлар. Моны ачыклар өчен белгечләргә соңгы 2 айда 5000 төрдәге азык-төлек һәм товарның шәригать кануннарына туры килү-килмәвен тикшерергә туры килә. Хәләл ярминкәгә әзерләнүнең тагын нинди үзенчәлекләре бар? Моны үзебез барып күрдек.
12 000 квадрат метр мәйданда 400 сату урыны. Оештыручылар сүзләренә караганда, Казан форум кысаларында узачак хәләл маркет үзенең зурлыгы белән шаккаттырачак. Бирдә үзебездә һәм чит илләрдә җитештерелгән хәләл продукция тәкъдим ителәчәк. Әзерлек 2 ай элек башланган халыкара дәрәҗәдәге чара булгач, таләпләр югары ди оештыручылар. Чисталык, иминлек мәсьәләсе, товарларны саклау өчен махсус шартлар булдыру, барсында исәпкә алырга кирәк. Строительные работы, оформительские работы и днем и ночью работают. Ит, сөт ризыклары, икмәк, бал, кондитер эшләнмәләре. Күргәзмәдә Россия һәм Татарстан җитештерүчеләре шушы төр азык-төлекне тәкъдим итәчәк. Илнур Бикмуллин 10 ел ит сата. Мондый халыкара чаралар эшчәнлекне киңәйтү өчен яхшы мөмкинлек ди ул. Безнең инде авылда абыйлар суя, мен хәләл бисмилла әйтелгән бар итләрдә шуңа күрә килгән бөтен кунакларга күрсәтеп, бөтен тәртибен күрсәтергә, сөйләп бирергә без әзер. Ираннан диңгез продуктлары, Төркиядән баллы ризыклар, Сенегалдан сувенирлар алып киләчәкләр. Күргәзмәдә катнашуның төп шарты продуктның хәләл сертификаты булу. Андай сертификаты булмаса, ул монда катнаша алмый. Әгәр дә инде нинди булса отклонениялары, то без аларга корректирующие действиялар үткәреп, яңадан аудит үткәреп, без аларга допуск ясыйбыз. Бу эшне без совместно безнең духовный управление мусульман белән 2 ай лап без бу эшне алып бардык. Агросәнәгать паркы 10 майдан башлап хәләл режимга күчкән инде. Хәзер һәм форум барган көннәрдә монда бары тик хәләл әйбер генә сатылачак. Менә бу бушап калган урыннарда моңа кадәр дуңгыз ите торган. Клининговая компаниясы, ечкен юдеманда, ритуальное омовение булды. Щелыш белән, су белән, щелыш белән, су белән, анарсын тыз белән. Бу күргәзмә хәләл индустрияны киң җәелдерү, тәҗрибә уртаклашу, яңа партнерлар табу урынына. Татарстанның бу юнәлештә тәҗрибәсе шактый. Быелның 1 кварталында гына республикада җитештерелгән 3 миллион долларлык хәләл продукция Казахстан, Азербайҗан, Белоруссия, Үзбәкстан, Кытай, Вьетнам, Германия һәм башка илләргә сатылган. Кунаклар безнең киләләр, Малайзиядан алар безнең делегация белән киләләр инде, безнең продукцияны дегустация ясарга, карап китергә, үзләренең опытлары белән бүлешеп, безнең булган нәтиҗәләрне карап китергә. Хәзер хәләл ярминкә узачак мәйдан әзер диярлек, бизәп бетерәсләре генә бар. Иратлар һәм хатын-кызлар өчен аерым намаз бүлмәләре дә булачак. Раша хәләл маркет үз ишекләрен 17 майда ача. Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. 21 майда барлык мөселманнар өчен мөһим вакыйга изге Болгар җыены узачак. Быел ул 34нче тапкыр оештырыла һәм Россия Ислам дөньясы халыкара икътисади форумы мәдәни программасының кульминациясе булачак. Болгар җыенына 40 меңгә якын кеше килер дип көтәләр. Россиянең 80гә якын төбәгеннән дин әһелләре катнашачак. Җыенга килгән һәркем Мөхәммәд пәйгамбәр белән бәйле кадерле ядкарларны күрә алачак. Болгарга быел ничек барып җитәсе, кунакларны нинди программа көтә? Рүзәл Шәрипов шул хакта. Изге Болгар җыены Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә багышланган төп чараларның берсе. Ул 1989 елдан башлап уздырыла һәм быел 16нчы Россия Ислам дөньясы халыкара икътисади форумы үткән чорга туры килә. Беренче тапкыр федераль дәрәҗәдә оештырылучы бу чараның делегатлары изге җыенда да катнашачак. Болгар җире динебезнең халкыбызда сакланып калуына сәбәпче булды. Һәм Аллаһның биргәненә шөкер, менә һәр елны шунда милләттәшләребез, дин кардәшләребез җыелышалар, дугалар кылышалар, зиярат итәләр, әлхәмдүлилләh. Һәм шушы урын бик әһәмияткә булган урыннардандыр, иншааллах. Оештыручылар изге Болгар җыенында катнашучыларны милли үзенчәлекләр һәм ислам тарихы белән таныштыруны максат итеп куя. Бай мәдәни программа әзерләнгән. Иртәнге 9-да концерт башланып китәчәк. Ул күренекле Болгар шагыйре Кылгалинең тууына 845 ел тулуга багышлана. Көндезге 11-дә Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашында җыенны ачып җибәрәчәкләр. 12-дә Җәмигъ мәчет каршында өйлә намазы укыла. Көн дәвамында Болгарда гарәп каллиграфиясы серләренә төшенеп, шулай ук кара белән язырга өйрәнеп булачак. Һәр кунак рәссамнарның һәм халык һөнәрчеләренең эшен күзәтә алыр ди оештыручылар. Җыен тарихында беренче тапкыр Болгарга Мөхәммәд пәйгамбәр белән бәйле истәлекләрне алып киләчәкләр. 2020 елда Казанда аның сакал бөртеген халыкка тәкъдим иткәннәр иде. Җыенда исә пәйгамбәрнең кылычы, кул яулыгы һәм аяк киемен күреп булачак. Ундәнә күргәзмә киләчәк. Ул даими мөстәкыйль рейс белән Дагестаннан килә һәм ул шул
бәйрәм көннәрендә безнең бөтен мөселман кардәшләребез һәм шулай ук кунакларыбыз бу күргәзмә белән таныша алачак. Оештыручылар Булгарга 40 меңгә якын кеше килер дип көтә. Алар Россиянең бөтен төбәкләреннән, хәтта Камчаткадан да җыелырга тиеш. Кунаклар арасында Бөтен Россия татар дин әһелләре форумының 1 меңнән артык катнашучысы да булачак. Алар Татарстанга 19 майда килә. Делегатлар 3 көн дәвамында республикада мөселманнар өчен нинди мөмкинлекләр булдырылуы турында да белә алачак. Айрым игътибарны быел ислам мәгарифенә бирәчәкбез һәм барлык безнең төбәкләрдәге милли һәм дини оешмаларның җитәкчеләре, вәкилләре айрым квота нигезендә чакырылы. Алар шунда уза торган Раш Хәләл Экспо күргәзмәсендә дә катнашачаклар. Агросәнәгать үзәгендә айрым күргәзмә белән дә аларны таныштырачакбыз. Быел җыенга барып җитү өчен Казаннан айрым маршрутлар оештырылмый, әмма район мәчетләреннән мөселманнарны махсус автобусларда алып килү каралган. Изге җиргә шулай ук су юлы буйлап теплоходта, Булгарга йөри торган автобусларда яки шәхси транспортта килеп була. Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Жер йөзеннән югалса да күңелләрдә саклансын. Буада юкка чыккан авыллар урынына истәлек билгеләре куюны дәвам итәләр. Бу атнада элеккеге 3 торак пункт Петровка, Җиләкле һәм Зур Фролова урынына стеллалар урнаштырдылар. Бу районында 200ләп авыл булган, шуларның яртысы юкка чыккан. Истәлек билгеләрен 4 ел элек куя башлаганнар иде. Андагы һәйкәлләрдә Бөек Ватан сугышында катнашкан 600 солдатның да исем-фамилияләре язылган. 9 май җиңү көнендәге тапшыруыбызда Бөек Ватан сугышында хәбәрсез югалган Габдрахман Галәметдинов турында репортаж чыккан иде. Якыннары аны гомер буе эзләгән һәм ниһаять 80 елдан соң гына бабалары турында мәгълүматны ачыклап җирләнгән урынын таба алганнар. Бүген редакциягә Галәмиевлар гаиләсеннән хат килде. Алар безгә рәхмәт юллаган. Беренче хатта Галәмиевларны борчыган тагын бер сорау бар иде. Алар бабаларының фронттан килгән хатларын гарәп хәрефләре белән язылганлыктан укый алмаган. Без белгечләрдән аларны тәрҗемә иттердек. Галәмиевлар бабабызның тарихын телевизор аша бик күп кеше күрде. Ул аларның йөрәгенә үтеп кирде дип яза. Шулай ук иләре турыннан очып киткән кыр казлары турында да әйтәләр. Берсе арттарак калды, соңыннан үз эшләрен кабат кушылды. Ә бит элек кыр казларын фронттан әйләнеп кайта алмаган солдатларның җаннары дип уйлаганнар. Аерылып калганы мөгаен безнең Габдрахман бабабыз булгандыр. Җаны 80 елдан соң туган ягына әйләнеп кайта алды диелгән хатта. Без бу репортажны чын күңелдән әзерләдек һәм Галәмиевлар өчен сөендек. Рәхмәтегезгә рәхмәт. Татарстаннан 2 кеше Рөстәм Әхмәдишин белән Гөлнара Фазлыева ата-ана даны ордены медале белән бүләкләнде. Бу хакта указны Владимир Путин имзалаган. Татарстанлылар дәүләт бүләгенә гаилә институтын ныгыту һәм балалар тәрбияләүдәге казанышлары өчен ия булган. Бүген Казанда беренче тапкыр республиканың авыл укытучылары форумы узды. Адымнар күп телдә белем бирү мәктәбенә җыелып, салаларда мөгаллимнәрне борчыган мәсьәләләрне чишү юлларын эзләделәр. Кайбер районнарда кадрлар кытлыгы зур, яшь белгечләр авылга кайтмый, укытучыларның җәмгыятьтәге урыны да элеккеге кебек түгел инде. Фикер алышырга Татарстанда туган телләрне саклау комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов килде. Очрашуда яңгыраган кайбер фикерләр киләсе репортажда. Авыл баласы ул тыйнаграк, тәртиплерәк, тәрбиялерәк. Мөнирә Хаҗипова 40 ел укытучы булып эшли. Шәһәр мәктәпләрендә дә, авылныкында да белем биргән ул. Форумга тәҗрибә уртаклашырга килә. Яшьләр авылда калырга теләми. Шуңа мәктәпләргә мөгаллимнәрне җәлеп итеп булмый ди. Хәзер инде яшерен батырын түгел, күпчелек авыл мәктәпләре ябылу алында тора, балалар саны әзәя. Менә безнең, мәсәлән, әйтик, районда bir генә урта мәктәптә юк татар мәктәбе. Бөтенесе төп мәктәпкә яки башлангыч мәктәпкә әйләнеп калдылар. Перспектива булмагач, яшьләрнең авылда каласылары килми. Аннары бит инде турак мәсьәләсе белән дә. Татарстанда 848 авыл мәктәбе бар. Аларда 12 мең укытучы белем бирә. Бу республикадагы барлык мөгаллимнәрнең 3тән 1 өлеше дигән сүз. Авыл укытучыларын борчыган төп проблемалар хакында республикада беренче тапкыр уздырылучы форумда фикер алышалар. Ул бүген Марат Әхмәтов катнашында үтте. Монда бөтен Татарстаннан 500 авыл мөгаллиме, мәгариф өлкәсе белгечләре җыелган. Оештыручылар уздырган сораштырудан күренгәнчә, күбесен кадрлар кытлыгы борчый. Гөлнур Дәүләтшина авылда белгечләр җитмәгәч, атнасына 35 сәгать дәрес бирергә туры килә ди. Хәзер 5 предмет алып барам инде. Физика, астрономия, математика, алгебра. Башкаларына вакытта җитмәс, көчтә җитмәс инде.
гаиләгә вакыт әсрәк кала. Шул инде алар түзем булсалар укытабыз, алар түзем булмасалар укытмыйбыз инде. Күбесенчә төгәл фәннәр укытучылар җитми. Шәхсән безнең мәктәптә физика, химия укытучысы юк. Менә шушы предметларны укытыр өчен без инде Күрше авылдан чакырабыз укытучыларны. Абруйлы укытучылар гаиләсе малае. Марат Әхмәтов үзе дә укытучылар гаиләсеннән элек мөгаллимнәргә кадер-хөрмәт зур иде ди. Хәзер исә җәмгыятьтәге урыны төште. Моны туктатыр өчен эшне гаиләдән үк башларга тәкъдим итә. Шул ук вакытта проблеманың ике яклы булуын да таный. Җәмгыятьне шундый хәлгә китердек, бөтен мәсьәләгә балалар бакчасы һәм мәктәп гаепле булып калды. Хәтта укучыга бер сүз әйтергә ярамый. Аны эшкә җәлеп итәргә дә ярамый. Аның тәртибенә ниндидер бәһа бирергә дә ярамый. Тәрбия мәсьәләләрендә укытучының үрнәк мисалларын күбрәк күрсәтеп, күбрәк ан белән үрнәгендә башкаларга тәрбияләргә тырышып, шулай бергә эшләсәк булыр әлбәттә. Бу яңгыраган тәкъдимнәрнең берсе генә хәзер республикада мөгаллимнәрне салага җәлеп итәр өчен студентларны максатчан укыту программасы бар. Авылларда эшләгән өчен өстәмә акча түләнә, торак коммуналь хуҗалык чыгымнарын өлешчә каплыйлар. Булган проблемаларны хәл итәргә бу гына җитми. Шуңа бүген аларның үзләрен тыңларга булалар. Чөнки авылда мөгаллим ул балага дәрес бирүче генә түгел бит. Авыл укытучысына йөкләнгән көч, бурыч алар әлбәттә күбрәк. Чөнки ул авылда бер ушак булып тора. Аңа әбиләр дә килә, әтиләр дә килә, аңа авыл халкы да килә, шунда яшәгән власть да килә, аңа карыйлар. Авыл укытучылары форумында каралган мәсьәләләрне Мәгариф министрлыгы эшкә алырга җыена. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов Шри-Ланканың Россиядәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе Джанита Лианага белән очрашты. Ул эшлекле сәфәр белән Татарстанда. Рөстәм Миңнеханов аңа хезмәттәшлек өчен рәхмәт белдерә. Рәис билгеләп үткәнчә, узган ел Россия һәм Шри-Ланка арасындагы товар әйләнеше аеруча арткан, 36 миллион долларга җиткән. Шри-Ланкада безнең республикада җитештерелүче ми-серияле вертолетлар һәм КАМАЗларны кулланалар. Без Россиядәге иң зур икътисади үсешкә ирешкән төбәкләрнең берсе Татарстан географик яктан да уңайлы урында урнашкан, табигый байлыклар да, эшче кулларда җитәрлек, сәнәгать комплекслары бар, фәнни технологияләрне кулланабыз дип белдерде Рөстәм Миңнеханов. Шулай ук мәдәният, мәгариф һәм фән, спорт, туризм юнәлешләрендә хезмәттәшлекне арттырырга әзер булуыбызны белдерде. Хәзер безнең уку йортларында Шри-Ланкадан 10 студент белем ала. Татарстан фәнни-технологик үсеш буенча ил төбәкләре арасында алдынгылар рәтендә. Бүген бу хакта Дәүләт Советының Мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитетының экспертлар советы утырышында әйттеләр. Анда республиканың әлеге юнәлештәге үсеш стратегиясын һәм дәүләт программасын булдыру турында фикер алышалар. Фәнни-технологик үсеш рейтингы президент Владимир Путин кушуы буенча төзелгән, ул төбәкләрдә югары технологияләрне куллануны арттыру өчен кирәк. Теманы Инзилә Хөсәйнова дәвам итә. В 2022 году Татарстан вошел в топ-10 лидеров национального рейтинга научно-технологического развития. Россия җитәкчелеге технологияләр буенча мөстәкыйльлеккә ирешү максатын куйган иде. Санкцияләр кертелгәннән соң чит илләрнекенә алмаш булдыру мөһим, бу эшне нәтиҗәлерәк итү өчен төбәкләрнең фәнни-технологик үсеше рейтингын төзегәннәр. Татарстанның да 5нче урында Мәскәү, Санкт-Петербург, Томск өлкәсе һәм күрше Башкортстаннан гына калышабыз. Безнең ил күләм рейтингының күрсәткечләре безнең программага керелмәгән. Шуның өчен бу көндә хәзер бик зур үзгәрешләр көтелә. Элек программалар чаралардан торадыр, һәм бу көндә куелган проектный часть дип әйтгәндә русча һәм процессный часть. Рейтингны төзегәндә 33 күрсәткечне исәпкә алалар. Бу фән эшлекләренең саны, алар арасында яшьләрнең күпме булуы, технологияләрне уйлап табуга юнәлтелгән акча күләме һәм башкалар. Татарстанда бу юнәлештә хәзерге вакытта алып барылган мөһим эш 2030 елга өстенлекләр программасы буенча цифрлы кафедралар проектын тормышка ашыру. Узган ел республикада 3 инженерлык мәктәбен булдыру өчен грантлар отылган. Студентлар стартаплары буенча республика илдә 1нче урында. В 2022 году
129 студентов из... Узган ел Татарстан югары уку йортларында белем алучы 129 кеше студентлар стартапы конкурсында жеңіп 109 миллион сумлык грант отты. Быел алар фәнни ачышларына нигезләнеп, үз эшен башлап җибәрә алачак. Татарстан инновациялы технологияләрне куллану буенча илдә беренче, яшь галимнәрне җәлеп итүдә икенче урында. Проблемалар да бар, белгечләр сүзләренчә, үз галимнәребезнең фәнни ачышлары сәнәгать өлкәсендә тиешенчә кулланылмый. Фән эшлекләренә кытлык та сизелә. Алар ил күләмендә үткәрелгән конкурсларда да аз катнашалар диелде. Недостаточно активно и эффективно участвуют в федеральных конкурсах. Федераль дәрәҗәдәге конкурсларда актив булу кирәк. Бу яшь галимнәрнең белемен арттыруда ярдәм итәчәк. Вузларда укыту сыйфатында яхшырту мөмкинлеген бирәчәк. Татарстанның фәнни технологияләр өлкәсендәге мөмкинлекләре зур, ләкин аларны куллана белмибез. Бу хакта февраль аенда узган Икътисад министрлыгы коллегиясендә Рөстәм Миңнеханов әйтте. Ачышлар күп, әмма патентлар аз дигән иде. За последние 10 лет количество полученных патентов на изобретение в республике сократилось на 17%. Вузам совместно с бизнесом необходимо провести корректировку программы научных исследований для получения конкретных прикладных результатов. Үзебезнең фәнни технологияләрне арттыру максатыннан һәм бу өлкәдә чит илләргә бәйле булмас өчен хәзер махсус программага төзәтмәләр кертәләр. Диләк Саинова, Ләйсән Сәетова, Яңа гасыр каналы. Яшьләр соңлап гаилә кора, аерылышулар саны арта, мәктәптә махсус тәрбия дәресләре кертергә кирәк. Бүген булар хакында республиканың гаилә һәм демография үзәгендә үткән утырышта сөйләштеләр. Татарстанда һәм ил буенча никахларын рәсми теркәүчеләр кимегән. Гомумән яшьләр хәзер гаилә корырга ашыкмый. Шуңа беренче балаларын 30 яшендә генә табучы хатын-кызлар арткан. Шул ук вакытта Россия төбәкләре белән чагыштырганда безнең республикада гаилә институты ныграк дип белгечләр. Теманы Алия Сабирова дәвам итә. В молодежной среде это сегодня приветствуется в какой-то мере, что сегодня ценности крепкой семьи не считаются важными. Ил күләм җаны исәп нәтиҗәләре буенча соңгы 10 елда Россиядә гаиләләр саны 5 миллионга кимегән. Ел сайын якынча 600 мең пар аерылыша. Шул ук вакытта Татарстанда гаилә институты чагыштырмачанлык дип белгечләр. Официально зарегистрировавших отношения. Татарстанда үзенең никахын рәсми теркәүчеләр саны илдәге уртача күрсәткечтән күбрәк. Иратлар 6%-ка, хатын-кызлар 5%-ка. Шулайда яшьләр өйләнешергә, кияүгә чыгыра бик атлыгып тормый. Бу җитди проблемаларның берсе дип белгечләр. Элек алар никахларын гадәттә 24 яшьтә рәсмиләштерсә, хәзер күпчелеге 29да гына гаилә кора икән. Димәк, хатын-кызлар соңары бәни була. Гомумән соңгы 10 елда Россиядә 45-49 яшьтә бала табучылар саны 2 тапкырга арткан. Яшьләргә гаилә кыйммәтләрен аңлатып, безнең традицион милли гореф-гадәтләрне күрсәтеп, исем кушу, безнең олы яшәүче гаиләләрнең парларының кыйммәтен күрсәтеп, шундый чаралар үткәреп, яшьләргә аңлатырга кирәк. Татарстанда аерылышучылар саны да арткан. Узган елның шушы вакыты белән чагыштырганда, бу күрсәткеч 7%-ка күбрәк. Гаилә кыйммәтләренә мәктәптән үк игътибар бирергә кирәк дип белгечләр. Бу проблеманы чишү юлларының берсе итеп, уку программасына махсус дәрес кертүне күрәләр. Не каждая семья, к сожалению, является для детей. Һәр гаиләдә дөрес тәрбия бирелә дип әйтеп булмый. Шуңа үзара мөнәсәбәтләр турында мәктәптә дә аңлатырга кирәк. Бу дәресләрнең ничек узачагы турында әйтергә иртә әле. Ләкин Россия Мәгърифәт министрлыгында әлеге юнәлештә эш башкарылырга тиеш. Гаилә кыйммәтләре дәресләре Татарстанның кайбер мәктәпләрендә инде үткәрелә, ләкин әлегә ирекле төстә. Депутатлар аларны мәктәп программасына бөтен ил буенча кертергә тәкъдим итә. Гаилә институтын саклап калуда милли гореф-гадәтләрнең дә ярдәмен күрәләр. Алия Сабирова, Ләйсән Сәетова, Яңа гасыр каналы. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин Казанның Качалов театрында яңа спектакль карады. Бирегә ул хатыны Луиза ханым белән килә. Премьера «Чужой ребенок. Чит бала» дип атала. Аны Александр Славутский, Василий Шкваркинның шулук исемдәге пьесасы буенча куйган. Комедия мәхәббәт, гаилә һәм бәхет эзләү турында. Әсәр 1933 елда язылган, шул чорда ук сәхнәләштерелгән пьесалар арасында иң танылганы була. Качалов театрында аны әле беренче тапкыр куялар. Премьерасы апрель аенда булды. Бүген Казанда Рудольф Нуриев исемендәге халыкара классик балет фестивале ачылды. Ул 1987 елдан бирле оештырыла. Быелгысы милләттәшебез бөтен дөньяга танылган балет йолдызы Нуриевның тууына 85 ел тулуга багышлана. Фестивальнең беренче көнендә «Спящая красавица» балеты күрсәтелә. Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры иҗат төркеме сәхнәләштергән бу әсәр Татарстанның визит карточкасы булып санала. Гомумән фестивальдә 9 балет куелачак: Баядерка, Аккош күле, Дон Кихот һәм башка
башкалар. Аккош күлен якшәмбе күрсәтәчәкләр. Анда Мәскәү музыка театры артистлары катнаша. Фестивальдә Россия һәм чит илләрдән 100дән артык артист чыгыш ясый. Гала-концертлар 29 һәм 30 майга билгеләнгән. Татарстан хәбәрләренең чираттагы чыгарылышы тәмам. Рекламадан соң иртәге көнгә һава торышы белән Эльвина Насыйбуллина таныштырыр. Исән-имин буласыз. Безнең телеканал өчен генә ясалган фантазияле штампланган чылбырлар һәм беләзекләр, лимон һәм кызыл төстәге алтын, чын патша бикә өчен бизәнү әйберләре. Bunlarның төрле формалары сезнең шәхесегезне ассызыклаячак. Нефертити коллекциясендәге чылбырлар һәм беләзекләр матурлык һәм нәзакәтлелек символы булып тора. Ювелирочка телеканалын операторлар шелтәрендә карагыз. Ихтибар! Ильхам Шакиров премиясын тапшыру тантанасы. Лауреатлар Флёра Сулейманова, Фердинанд Саляхов, Асхат Хисматов, Фаудат Гыйлажев. Катнашалар Салават Фатхетдинов, Филус Кафиров, Резида Галимова, Полина Каримова, Илгиз Махетдинов, Алмаз Хусаинов, Зульфира Шайдулина. 31 май. Филармония. Колорадский жук атакует. Старые средства не действуют. Жукобор Экстра. Тройной удар. Жукобор Экстра. Конец всем вредителям. Добро пожаловать на борт премиальных внедорожников Exit Wakes. Только в мае в Exit-центре РРТ с выгодой до 1 миллиона рублей. Пройдите тест-драйв в Exit-центре РРТ на Чуйкова 54Б. Подробности по телефону 207 2080. Центр списания долгов «Идель». 8 93 93 100 100. Продсклад «Победа». Колбаса сальчичон от Метцлер 169,90. Шашлык из свинины классический 245,90 за килограмм. Все нужное по низким ценам. Для борьбы с вредителями Алатар быстро действует и долго защищает. Алатар. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда температура шартлары сизелерлек үзгәрми. Киләсе минутларда тулырак танышырбыз. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көнчыгыш Бөгелмә баулы азнакайда болытлы һава, төнлә урыны белән яңгыр явырга мөмкин. Температура көндез якынча 19 градус җылы, төнлә 7 градуска кадәр җылы. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама, Яр-Чаллы, Алабугада шулай ук болытлы, көндез 21 градуска кадәр җылы, төнлә уртача температура +6 градус. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава, көндез температура уртача +20 градус, төнлә 7 градуска кадәр җылы. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта болытлы һава, явым-төшем көтелми, көндез якынча 19 градус җылы, төнлә уртача температура +4 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә явым-төшем ихтималы зур түгел, көндез уртача температура 20 градус җылы, төнлә 9 градуска кадәр җылы. Чистай, Әлмәт, Мамадышта шулай ук болытлы һава, көндез уртача температура 20 градус җылы, төнлә +6 градус. Якшәмбе салкын атмосфера фронты температураны төшерәчәк, явым-төшем ихтималы зур булачак. Лилианс Казан тегү фабрикасы яшь динамикалы үсештәге компания. Җитештерүне киңәйтү һәм яңалык кертү заман белән бергә атларга, зур илебезнең бөтен төбәкләрендәге клиентларның ихтыяҗларын канәгатьләндерергә мөмкинлек бирә. Лилианс – это красивая, качественная, а главное удобная одежда для дома и отдыха. В честь открытия нового магазина в торговом центре Паркхаус всем покупателям скидка 20%. Лилианс. Будь красивой всегда и везде. ТЦ Южный 2 этаж, ТЦ Паркхаус 1 этаж. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава, явым-төшем ихтималы зур түгел. Көндез 20 градуска кадәр җылы, төнлә уртача температура +7 градус. Җил төньяк-көнчыгыштан. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 53%. Җирнең магнит кырытыныч. Бүгенгә менә шулар. Студияда Эльвина Насыйбуллина иде. Сау-сәламәт булыгыз.